Баймак телерадиостудия Хакмар газеті менен бірлікте үряңы проект үстінде эшлей. Ул быйылгы гаилә йылында туган телебезгә игътибарда арттыру максатында күңелдә халкына әйтер хүзе булган рухлы, кыю патриот якташларыбызды үзенә сакыраса. Проект хакында тулырак киләһе материалда. Башкорт халык иҗатында шундай риваят бар. Имештә, йөр йөзендә рух кошы яшәй. Проект ошыга тиклем башкала сәхнәһендә шигырь һөючеләрне берләштергән кешегә рух, милләт көсе биргән йөрәк һүзе менән аваздаш буласак, ләкин уның тулы күсермәһе түгел. Бында тик якташ язучыларның шигырьләре я авторларның үзләренең иҗады яңгыраясак. Бәйге шулай ук 3 турдан үткәрелә, унда тел, туган ил темаларына багышланган патриотик шигырьләргә өстенлек бирелә. Ошо көндәрдә проекттың тәүге катнашучылары студияга килде. Нык хуплап кабул итәм, чөнки бу проект bir вакытта үзенең актуальлыгын югалтмай дип уйлыйм. Һәм тел, гаилә, экология күп нәмәләрдә бу рух кошу дигән тема менән алып китүе еңелрәк була. Хуплап каршылайм инде. Тәүгеләр булып катнашуым өчен горурланам әлбәттә, горурлык кисерәм. Минем менән бергә килгән укучыларым өчен дә горурланам. Проект бер юлы телевидение, радио эфирларында һәм Хакмар газеты биттәрендә яктыртылып барасак. Һәр халык үз кошы менән ярала. Рух кошы халыктың күренекле ул һәм кызларының әсә теленнән һәм моңдарыннан көч-куәт алып, ул да үз сиратында халыкка югарылыкка күтәрелергә илһам бирә ди оештыручылар. Проект киләһе атнала телевидение һәм близ сорау форматында радиола эфирга сыгасак.